Bugün 9-нчы сыйныф укучылары өчен төп дәүләт имтиханы башланып китә. Имтихан бирү пунктларыбыз 2, Азнакайның 4-нче һәм 5-нче мәктәпләре. Имтихан бирү пунктларыбыз әзер укучыларны кабул итәргә. Бүген безнең 146 укучыбыз биология, физика һәм тарих фәненнән имтихан бирәчәкләр. Гомумән Азнакай районы мәктәпләрен 691 укучы тәмамлады. Балаларның барысына да зур уңышлар теләп калабыз. Аларның имтиханнарны яхшы итеп биреп чыгучыларына өметләнәбез. Я Гатятуллин Азамат, ученик 9 класса, школа номер 7. Я сдаю ОГЭ по физике и желаю всем выпускникам удачи, успехов и во всех их начинаниях. Выбрал сдавать физику, потому что посчитал этот предмет интересным и увлекательным с самого начала. Остаюсь на 11 класс, чтобы поступить в вуз и окончить его с успехом. Мен Салахова Лилия Ленар кызы, Мөлпәкәшурта мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы. Һәм мин бүген биология фәненнән имтихан бирергә килдем. Киләчәктә 1-нче класска калам һәм медицина өлкәсендә эшләрмен дип өметләнәм. Барлык бүген имтихан биргән кешеләргә уңышлар телисем килә, чөнки имтихан бирү ул бик авыр, киләчәккә юл күрсәтә торган сынау.